Фатих Амирхан 1905 елгы революция чорында матбугат һәм әдәбият мәйданына чыккан. Үзенең иҗтимагый әдәби эшчәнлеге белән 20нче йөзнең беренче чирегендә зур эз калдырган язучыларның берсе. Ул шулай ук тәнкыйтьче һәм публицист буларак та киң билгеле шәхес. Фатих Амирхан 1886 елның 13 гыйнварында, иске стиль белән 1 гыйнварында Казанның Яңа Бистә имамы Зариф хәзрәт Амирханов гаиләсендә туган. Бик яшьли 1892 елда шул бистәдәге мәдрәсәдә укый башлый. 1894 елда исә шул чорның атаклы мөселман уку йортларыннан саналган Мөхәммәдия мәдрәсәсенә күчә. Шәкертләр арасында үзенең тырышлыгы, үткен зиһенле һәм сүзгә оста булуы белән аерылып тора. Шул вакытларда үй спектакльләрендә катнаша. Аның студентлар һәм гимназисткалар белән кызганыч бала гыйшык бәләсендә уйнаганы билгеле. 1904 елда Фатих Амирхан Самара шәһәренә барып, 4 ай чамасы русча укый. Анда рус классиклары әсәрләре белән таныша. Тормышка карашларын киңәйтә. 20нче йөз башында Россиядәге революция хәрәкәте тәэсирендә барлыкка килгән шәкертләр хәрәкәтендә актив катнашып, Иттихад исемле яшерин оешманың җитәкчеләреннән һәм Әл-Мәгариф дигән яшерин кулъязма газетаның мөхәррире була. Яңа Бистәдәге бер мәдрәсәдә Тәрәккый исемле кулъязма сатирик газетада чыгара. 1905 елда революция хәрәкәте үзенең югары ноктасына җиткән вакытта Фатих Амирхан һәм аның иптәшләре яшерин рәвештә җилем басмада Әл-Ислах дигән газета чыгара башлый. Узакламый Мөхәммәдиядә һәм башка мәдрәсәләрдә шәкертләр күтәрелеше башлана. Нәтиҗәдә 82 шәкерт, шулар арасында Фатих Амирхан да мәдрәсәдән куыла. 1906 елдан Фатих Амирхан басма матбугатта катнаша башлый. Мәсәлән, Уральскида нәшер ителә торган иҗтимагый әдәби Әл-Гаср әл-Җадид журналында аның русчадан тәрҗемә ителгән беренче мәкаләсе басыла. 1907 ел башында Фатих Амирхан Мәскәүгә китә һәм анда гыйнвар-апрель айларында чыккан Тәрбиятел Атфал исемле рәсемле журналда сәркәтиб булып эшли. Бу басма чыгудан туктагач, ул янә Казанга кайта. Бердә Вафа Бахтияров белән Әл-Ислах дигән газета чыгарырга уйлыйлар. Әмма шул елның августында көтмәгәндә аякларына паралич була. 1908 елда Самара янындагы Сирноводск шифаханәсендә булуда көтелгән файда китерми. Шуңа да карамастан Фатих Амирхан эшчәнлеген дәвам иттерә. 1907 елның көзендә Әл-Ислах газетасы чыга башлый. Шул вакытларда Уральскидан Казанга Тукай кайта һәм алар арасында тирән дуслык һәм хезмәттәшлек урнаша. Әл-Ислах чыгудан туктагач, Йолдыз, Кояш газеталарында, Ялт-Йолт Аң журналларында актив катнаша башлый. Фатих Амирханның әдәби әсәрләр иҗат итә башлавы да шул чорга туры килә. Аның Гарәфә кич төшемдә, Хакарат саналган мәхәббәт, бәйрәмнәребез, танымаганлыктан таныштык, Авырулар галәмендә, Картайдым, Татар кызы исемле хикәяләре, Фәтхулла хәзрәт дигән сатирик повесте, Яшьләр пьесасы языла. Алга таба ул Хәят повестенең беренче кисәген, Урталыкта романның 2 кисәген, Габдел Басир гыйшкы, Самигулла абзый, Хәзрәт үгетләргә килде, Салихҗан карый, Тансы кичәсе, Тигезсезләр пьесасын, Сүнгәч, Ияз исерклегендә, Тәгъзия, Шафигулла агай һәм башка хикәяләрен иҗат итә. Фатих Амирхан әсәрләрендә милли яңарыш идеаллары, татар хатын-кызларын искелек традицияләреннән азат итү, аталар һәм балалар, яшьләрне белемле итү, җәмгыятьтә тигезлек булдыру, мәхәббәт проблемалары күтәрелә. 1917 елдан соң иҗат ителгән хикәяләрендә большевиклар идеологиясының мәгънәсезлеге көчле сатирик алымнар белән тасвирлана. Фатих Амирхан татар реалистик тәнкыйтенә нигез салучыларның берсе. Бу хакта аның Габдулла Тукай, Гаяз Исхакый, Захир Бигиев, Фатих Кәрими, Ярулла Вәли, Мәҗит Гафури,
Сағит Рәмиев, Ғафур Құлахметов һәм башкаларның әсәрләренә язган бәйләмәләре ачык сөйли. Рус милләтенә, рус халкына тирәнтен ышану һәм дусларча караш, рус халкының алдынгы фәненә, мәдәниятенә Фатих Амирханның уңай мөнәсәбәтен билгеләде. Ул Лев Толстой, Николай Гоголь, Владимир Короленко, Михаил Лермонтов һәм башкаларның тормышы һәм эшчәнлеге хакында тәфсилле мәкаләләр язды. 1917 елдан соң Фатих Амирхан Кызыл армия, Эш, Татарстан, Татарстан хәбәрләре газеталары, Шәрык кызы, Безнең юл журналларында хезмәттәшлек итә. Республиканың иҗтимагый, сәяси, мәдәни тормышында актив катнаша. Фатих Амирханның иҗат мирасы 1957-58 елларда нәшер ителгән сайланма әсәрләренең 2 томлыгында, 1984-86 елларда басылган әсәрләренең 4 томлыгында чагылыш тапты. 1975 елда Мәскәүдә рус телендә сайланма әсәрләре дөнья күрде. Әдиплек тормышы һәм иҗат эшчәнлегенә багышланган гыйльми конференциялар үткәрелә, диссертациялар яклана. Казан шәһәренең бер проспекты аның исемен йөртә. Соңгы елларда Татарстан Республикасы Милли музеенда Хаят повестінің 2-нче кисәгенең тулы булмаган тексты табылды. Һәм ул 2016 елда аерым китап итеп нәшер ителде. Фатих Амирхан үпкә авыруыннан 1926 елның 9 мартында вафат була.